Мин горурланам нәрсә белән. Менә авылларга да барабыз да бит инде уйнарга, әле күптән түгел генә. Мин килеп чыккач та иң беренче сүземне әйткәнче кул чабалар. Ул бит инде бер уйласаң шатлык, рәхәт. Музыкаль гаиләдә дөньяга килгән ул. Әнисе бәйетләр сөйләгән, әтисе җырга, сүзгә оста була. Театрны бала чагыннан яраткан. Тик артист булганчы, мәктәп тәмамлагач 1 ел балалар укытып йөргән әле. Бер вакыт Әлки авылына күчмә театр килә. Исламия Мәхмүтованың исә бик тә спектакль карыйсы килгән. Буларны эштән җибәрмиләр икән, нәрсә сәгать 10-да гына бетә эшебез дигәннәр. Комбайн белән барган вакытта һәм әни каяндыр таш табып, шушыны нәрсәгә ураганда шүпрәк белән нәрсә астына куйган комбайн астына. Теге комбайн булай да барган вакытта тегене алганда, теге комбайн ватылган. Бушый бит инде, бушагач теге җигер барып кергән нәрсәгә кырас күчмә театр килгән булган түбәнлеккә спектакль куйган. 19 яшендә инде Казанга килә. Күчмә театр бинасына керә дә артист буласым килә. Алыгыз мине дип барысын да аякка бастыра. Җырлап, биеп күрсәтә. Кызның сәләтен күреп эшкә алганнар. Аны Ходай шулай яраткан. Менә безнеңчә Ходай шулай менә Исламия син менә булай буласың дип. Менә син театр йолдызы булачаксың дип, нәрсә яралган әйе. Аны маңгайына үткән инде. Кайсы гына җиргә барсак та, нинди генә гастрольгә чыксак та, Исламия апаны алып килегез, Исламия апа белән бергә килегез, аның спектаклен алып килегез. Менә шулай торалар халык. Аны күрер өчен генә булса да киләләр. Ул шул боевой хатын бит инде ул. Ләкин сәхнәдә уйнаган вакытта теге мин моны уйламыйм, мин моны андай берсе уяның. Үзен бер вакытта да өстен куеп бирмәде. Аның кәефсез булганы, борынын салындырганы юк иде диләр. Ул гомумән бер кайчан да зарланмый. Хәтта күчмә театрда эшләгәндә, юл газаплары күргәндә дә. Ул бер вакытта да менә чын кирәк белән әйтәм, чөнкелеккә бирелмидер ул. Бер елны гастрольдә йөрибез, күпчәгебезгә ни керде. Шундай шатлады инде. Пичрак мама ушагында йөрибез. 8 сәгать утырдык. Ник ихитмәсән ирләр характеры анда. Отта йөрергә яраткан, шүкеш, пышкы кебек кораллар белән рәхәтләнеп эшләгән. Ирләр хезмәте дип тормаган. Ә инде уйлаганын ахырга кадәр җиткерә торган гадәте була һәм башкалардан да шуны таләп иткән. Менә бу әйберне эшләргә кирәк кызым, дигәч, ярар эшләрмен дидем инде мин. Менә хәзер мин әйттемме, менә бар да эшлә кызым. Тормыш сирәп алып бара торган хатын иде инде ул. Горур була, режиссер сыйфатында беренче тапкыр спектакль куюы да хылкы белән бәйле. Менә шулайлар дип Дамир Сиражиевка әйткән дә Сиражиев алган да пьесаны мә үзең куйды дигән дә. Данил Салиховның яшьлек хатам йөрәк ярам әсәре була ул. Аннан Илдар Юзеевның Резидәкәй, Рәдиф Сәгъдинең Сынган беләзек һәм башка әсәрләр куя. Үзе дә пьесалар яза. Мәхәббәт чишмәсе күрәсе килгән иде, син бит минем бер генәм. Алар барысы да гадилеге, тормышчан булулары белән аерылып тора. Мәхәббәт чишмәсен куя башлаган вакытта, наивный индийский фильм шикелле дигәч, менә күрерсез әле, менә ничек булган дип. Без ул мәхәббәт чишмәсен премьера булып уйнаганнан, әймен без премьерадан алып 20 спектакльне аншлагка уйнадык. Спектакльләр куйганда мизансценалар белән мавыкмый, аңа аларның мәгънәле булуы, артистның нәрсә әйтергә теләве, характеры мөһим. Кызлары Лилия һәм Ләйсән әти-әниләренең юлын дәвам итә. Ул бөтен халыкка гына ул теге Исламия Мәхмүтова, Халил Мәхмүтов теге менә йолдызлар. Безнең өчен алар гади әти белән әни. Истә калды ул минем. Ул матур бәйле иде. Анарсын мин әнинең алма пирогларын ярата идем. Әни пирог менә шул истә калды менә пироглар пешерә иде менә. Гомрен театрга багышлаган, бәхетен дә шунда тапкан. Татарстанның халык артисты Халил Мәхмүтов күчмә театрга училище тәмамлап килә. Исламия Мәхмүтова инде ул вакытта 3 ел эшләгән була. Спектакльдә партнер итеп куялар. 2 айдан өйләншәләр дә. Әнигә безнең кабыны балырга кирәк тә, шүнәдә анарсын әтик как ни в чем не бывало килә иде. Исламия эчәсеңме? Дип сорый торган иде. Әни, яса. Җавап бирә. Бик туры киләләр. Әлмә соңгы вакытта теге әни авырган вакытта әти турында ничек сүз китте дә инде. Әни сагынып алды инде әтине. Шунда, балалар, атагыз минем өчен туган булгандыр инде ул дип шайтып куйды инде.
Шулай язгандыр күрәмсең. Без аны гөрләп 75 яшен үткәрдек, спектакльләр куйдык. Икенче кат син бит минем бер генәмне чыгардык. Дөнья шундый нәрсә, менә кем уйлаган 76 яшенә әни менә үлерде инде. Бер кеше дә күз алдына китермәде әлбәттә. Әйтеп бетергесез, алар үз балаларына караганда да кадерләделәр мине. Мин бер вакытта да 7 ел торып, ник кенә бер ярамый, нитми дигән сүзне ишеткәнем булмады. Мин дусларымны алып кайттым. Алар шул хәтле кил күңелле иде алар. Үз кулларыбызда үлсә дә, үз кочакларыбызда без аны һаман исән кебек булмыйм. Мин үземә кәләшне шушы гаиләдән барып алдым. Исламия Махмутовадан сорап алдым мин рөхсәтне. Менә шушы көннән башлап мин Исламия Махмутованың шат күңелле булуына сокланып яшәдем. Без кайда гына булсак та бергә аралашканда гел уен килке шат гыр килеп яшәү. Ул тамашачысын яратты, халыкны яратты. Яңгыр кыйып яуса да каберенә таш куйган көнне Исламия Махмутованың туганнары, театр әһелләре, якташлары күпләп килгән иде. Без һәр вакытта да аның театр сәхнәсендә барган уңышларына сокланып һәм әлкиләрчә горурланып яшәдек. Безнең әлки ягында нанан дип сөйләшәләр. Без аның өчен наным, ул безнең өчен бик тә якын Исламия апабыз булып калды. Гомере буе чәчәкләргә мөкибән була ул. Аларны бакчасында яратып үстергән, яраткан тамашачысыннан кылач-кылач чәчәк алган. Кабер ташында алар бизи. Артында үз кулы белән язылган сүзләр. Кыр казлары артыннан. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.